Авыл хуҗалыгында яллар да, бәйрәмнәр дә юк. Вакытында тамамланган язгы чәчү, югалтуларсыз җыеп алынган уңыш менә алар өчен иң олы шатлык. Урып җыю эшләрен тамамларга да өлгермәделәр, терлекләрне кышлату чоры килеп җитте. Бу инде барлык район авыл хуҗалыгы белгечләренең һәм ферма хезмәткәрләренең эшне дөрес һәм вакытында оештыруны таләп итә. Бүген район буенча көн саен 236 мең центнер сөт савалар. Бу хуҗалыкларда һәр сыердан уртача 12 килограмм сөт савыла дигән сүз. Бу узган елның шул чоры белән чагыштырганда 12 мең центнерга күбрәк. Хуҗалыклар арасында Урожай токымчылык заводы җәмгыяте лидерлар рәтендә. Алар ел башыннан 57 мең центнер сөт сауган. Шулай Куйбышев исемендәге, Муса Гәрәев исемендәге, 22-нче партсъезд исемендәге, Максим Горький исемендәге Маяк, Мир кооперативлары яхшы гына күрсәткечләргә ирешә. Шушы көннәрдә алдынгылар исемлегендә булган Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Җәмигънур Мөхтәров җитәкчелек иткән Маяк кооперативының терлекчелек тармагы белән якыннан танышу максатыннан Дөмөй авылына юл тоттык. Кичке саум вакытына туры килдек. Без килгәндә маллар көн озынна көтүлектә йөреп, утарларга тупланган иде. Сыерлар көр, тук күренә. Аларына суы, тузы куелган. Айруча лагерда бар җирдә тәртип, чиста, бар әйбер үз урынында булуы күзгә ташланды. Коллективның бердәм, тату булуы, гаиләләре белән бергәләп, хезмәт салучыларның, яшьләрнең күп булуы сөендерде. Савымчылар арасында ярышны тәҗрибәле савымчы Язилә Мустафина җитәкли. Ул 8 айда 2400 центнер сөт сауган. Лидердан азга гына яшь савымчы Эльмира Кашапова калыша. Ул 1 ел элек кенә эшкә килүенә карамастан, 8 айда 2363 центнер сөт сауга ирешкән. Маяк хуҗалыгына 1 ел элек килгән идек эшкә, 2 кыз килдек Сүлтә авылыннан. Безне коллектив бик яхшы каршы алды. Олы апалар, Гөлчәчәк апа, Язилә апа, Фәридә апа, алар хәзер пенсия яшендәге кешеләр инде. Бик өйрәттеләр. Дус, коллектив тату эшләйбез. Хуҗалык һәр вакыт ой сайын вакытында хезмәт хакын түләй. Эш шартлары бик яхшы, маллар тук. Сөт әйбәт савабыз. Яңа даилный залда эшләйбез, кышкылыкта инде. Лагерыбызда бик әйбәт, уютный инде эшләргә. Линияга савабыз инде. Шулай ук савымчылар Эльза Хабирова, Лейсән Мөхетдинова, Фәридә Насипова, Алиса Хариддинова, Лейсән Габдрахманова мактаулар рәтендә. Яшь савымчы 3 бала анасы Алиса Хариддинова да биредә тормыш иптәше Рөстәм белән Сүлтә авылыннан килеп тырыш хезмәтен сала. Эшен яратып, җиренә җиткереп башкара. Мин Кадыр авылында туып үстем. Аташ авылына кияүгә чыгып, Сүлтә авылына улы әйбәт итеп өй салып, 3 бала үстереп, шушы Дөмөй авылында даярка булып әле эшләп йөримен. Миңа монда эшләү бик ошай, сыер савуы миңа нык ошай инде эшләү. Әлеге вакытта без 3 даярка үзебезнең якта инде менә 177 сыер савабыз. Хакны вакытында түләп баралар. Иртәнге сәгать 5-тә киләбез, савым башлана. Кичкесе шул вакытта инде. Сыер савабыз инде. Коллектив бик дружный, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Аңламаган әйберләрне аңлатып бер-беребезгә дружный итеп эшләп йөрибез. Үзегезнең мал-туар асрайсызмы? Үзебезнең дөньяда безнең маллар бар, сыерлар да бар. 3 баш сыер малы, белән вакыты йөкләр инде. Учет эшен төгәл итеп учетчылар Гүзәлия Мусина белән Фәрәзинә Кашапова алып бара. Машина белән сыер сау аппаратларының төзек эшләвен оператор Ринат Бәдретдинов даими контрольдә тота. 6 айга кадәр бозауларны уңган терлекче Финадия Рафикова, 1 яшьтән өлкән таналарны тырыш терлекче Ринат Юсупов яхшы итеп тәрбияли. Алар тәүлеклек 550-650 грамм артым алуга ирешәләр. Лагерның малларның сакланышын каравылчы Тимергали Насипов тәкъмин итә. Гомумән хуҗалыкта 335 баш савым сыерыннан 8 ай эчендә 12300 центнер сөт савып алынган. Шуның 11540 центнеры дәүләткә тапшырылган. Һәр сыердан уртача 4400 килограмм сөт савылган. Җитештерелгән сөт
4% малилык белән Бөрі шәһәренең сөт комбинатына озатыла. Җәйге лагерь янында гына ферма урнашкан. Ферма малларны кышату чорына тулысы белән бүгеннән кабул итәргә әзер. Малларны уңышлы кышатып чыгарыр өчен һәр шартлы баш малга 47 центнер азык берәмлеге хәзерләнгән. Әйе, эш режимы дөрес оештырылгач, җитәкчеләр тарафыннан эшләүче кешеләргә яхшы эш шартлары тудырылгач, бар җирдә дә тәртип булгач, күрсәткечләр дә яхшы, хезмәт хакы да яхшы. Яшьләргә зур акча эшлим дип, әллә каяда йөрисе юк. Авылда яшәп тә Себер акчасын алырга, йортлы да булырга була. Яшьләргә инде читтән чыгып озын акча эзләп йөрисе юк. Үзебезнең хуҗалыкта эшләгән, тырышкан кешеләргә яшәү шартлары әйбәт. Айлык хезмәт хакы 25-30 меңнән калмыйбыз. Тана өйрәткән кызлар менә 35 мең алдылар инде. Шуннан инде премиясына без олата бирәләр. Эштән бик канәгатьбез. Без бик шатланып эшләйбез. Менә шундый бик тату, җанлы, үз эшләрен яратып башкарган коллектив белән танышып кайттык. Без инде мая хуҗалыгында эшләүче бар хезмәткәрләргә ныклы сәламәтлек, авыр, тынгысыз эшләрендә зур уңышлар, иминлек телибез. Алдагы көннәрдә дә Маяк кооперативының районыбызның маягы булып калуын теләп калабыз. Айгөл Муллаенова, Илеш телерадиокомпаниясе.